Иң кирәкле сезне әйтергә вакыт җитми дип язган Гамил Авзал. Шушы кирәкле сүзләрне әлеге иртәдә 23 июнь иртәсендә әйтергә һичшиксез вакыт табырга тырышык мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Әлеге теләкләрдә турыдан-туры эфирдә тапшыруыбызны дәвам итәбез. Шалтырата аласыз телефон номерларыбызны исегезгә төшерәм. 8174-тә телеком һәм телесателемдә абонентлар өчен әлеге телефон номерларыбызның Татарстан буенча гамәлдә, мәркәзебез Казаннан, шулай ук авыл һәм районнардан да бернинди кодларга басып тормыйча гына безгә бик рәхәтләнеп элемтәгә чыга аласыз, бик уңайлы. Әгәр дә инде андый мөмкинлегегез булмаса, 07223 тапшырның коды 16 тамгасын җыегыз. Кесә телефоннары өчен бу әлбәттә, кесә телефоннан безгә Татарстан буенча да һәм Россия төбәкләрендә яшәүче барча тамашачыларыбыз да элемтәгә чыга алалар. Исегезгә төшерәм, студиябызның бүгенге кунагы Татарстанның халык артисты Флюра Сулейманова. Флюра ханым, инде Сарапа турында бик матур гына истәлекләрне кузгаттык. Менә шактый гомер йөргән светинде әлеге хорга шулай да Казакстанга киткәч, менә Казакстан якларына чыгып киткәч, җырга булган мәхәббәт тагын да көчәеп, иркен сулыш алды дип әйтәсез. Үзегез дә менә интервьюларда Казакстанга да Сарапа аркасында киттем бит инде. Ул вакытта менә Казакстанда татар бригадасы төзелергә уйлагач инде бу 60-нчы елда була инде. Ширәм җирләр вакытлары, Казакстанда татарлар бик күп дигәндә татар бригадасы төзелергә уйладылар һәм аларга хатын-кыз тавышы кирәк булган иде. Шул вакытта шундый үзешчәнлек көчле клубларда хорлар, ансамбльләр, ялгыз башкаручылар искиткеч күп вакыт инде ул. Без Иске-Скиректа Сарапа белән ай сайын дигән чыгыш ясый торган идек. Менә шундыйларның берсендә Сарапа мине җитәкләп алып китте шушы Казакстанга китүче Гали Валиев дигән музыкант инде ул. Җавахир Сәләхованың тормыш иптәше иде ул. Бик яхшы музыкант безнең. Шул бригаданың җитәкчесе шул булды инде. Шуңа алып барды да мен инде бердә ул вакытта тавышлар күп булгандыр инде. Ләкин чыгып китәргә әтиянисе рөхсәт итәмени соң әле бу диде. Яшь кешене дигән шикелле инде. Алайда инде Сарапа шул әйтәм, штатвалин курыннан купмас дип мине җитәкләп алып китте. Яраттылар инде, Хәйр фатихасы белән сатып җибәргән. Сарапа җитәкләп алып барды инде Гали Валиевкә шулай итеп Казакстанда эшләргә туры килде. Шул 3 еллап ул вакытта Рәхимқулов та эшләде. Берничә состав булып алды инде ул 3 ел эчендә. Кайсылары аттестация вакытында прописка уңай белән кайтып киттеләр, кайсылары ничек дип әйтим, Казакстанда, Башкортстаннан да биючеләр килде безнең бригадага. Шулай итеп казак җырларын өйрәнеп, казакча җырлап, татарча җырлап, казакча җырлап, казаклар искиткеч индалар. Галиябану да әйткән кыздан ризамыз дип. Аларның белгәннәре Галиябану да инде шул берничә безнең җырларны беләләр инде әйтик, бик күп җырларга исләр китми, үзләрендә искиткеч аларда шигърият көчле Казакстанның казак телендә абайлар анда электән безнең Тукай шикелле әйтик. Менә мин ул Казакстанда йөрүләремне искиткеч истәлекле вакытлар дип тәҗрибә туплаучылар истәлекле вакытлар дип искә алам инде. Алмата безнең Советлар Союзы буенча безнең булмаган шәһәр калмады бит инде. Иң матуры Алмата иде. Әйтик, менә булай башыңны күтәреп карыйсың, өстә кар ята, аста билдән чәчәкләр. Хәзер дә шушы фикердәбез инде. Хәзер дә шушы фикердә. Бөтен дөньяны урап чыккан җырчылар. Шулай. Хәзер дә әйтәм, менә Ленинград диләр, матур диләр бит инде әйтик анда. Сезнең күңелдә Алмата иң матуры булып калды инде. Тамашачыларыбызны тыңлап алдык, элемтәгә чыкканнар икән. Хәерле итәсез турыдан тур эфирдә. Саулармысыз, тыңлыйбыз сезне. Ишәмсез, хәерле итәләр. Ишәмсез кеше хәрмә шалтыратабыз. Саумысыз. Бүген безнең Шукова Алия Васил кызының туган көне. Ала озон гомер телевизорда балаларның да хатын күреп, безне дә куандырып белән әнисе. Яшәвен теләбез. Син эшләргә генә уралып яшәргә ясын, шулай бит? Җырларны инде бергәләп сайларбыз, әле безнең 2-ле, 3-ле, 4-ле һәм 8-ле саннары ачылып өлгермәгән. Кайсысына тукталырбыз икән? 3-нче саннан ачлап китте. 3-нче дип уйлыйсыз инде. Ачабыз 3-нчене Хания Фәрхи башкаруындагы җырыбыз икән. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, инде тапшырубызның 1 сәгате күзгә күренми, сизелми генә үтеп бара икән. Шулай да әле тагы бер тамашачыбызны бәлки тыңларга өлгерәбез, Флюра ханым. Әйдәгез.
кызганыч эзләп киткән икән. Алдагы җырларыбызны тыңлаганчы Буа районына юлланучы бер тәбрикләү хатыбыз бар. Әйдәгез шушы хатны укып алыйк. Буа районының Лаши авылында яшәүче әниебез Садыкова Зөбәрҗәт Гайфулла кызының 25 июньдә олы юбилее. Кадерлебез, biz seni ихлас күңелдән котлап, нык сәламәтлек, озын гомер, күңел тынычлыгы телибез. Йөзеңдәге якты елмаюың беркайчан да югалмасын, күзләреңдә нур сүнмәсен. Рәхмәт сиңа. Барсы эчендә. Бал май кебек синдә затлы сүзләр, кызганмыйсың тәмле телеңне. Һәр вакытта олы таяныч син бергә яшәү күңелле. Улың Айрат, киленең Миләүшә, кызың Миләүшә, киявең Альберт, оныкларың Айдар, Камилә һәм Алия. Менә бит Миләүшәләр Аллаһым дисәк тә була. Матур исемнәр берсеннән берсе. Инде гаилә бәйрәмнәрегез катлы мөбарәк булсын.